Беренчедән, менә анда бик күп комплекс сораулар барлыкка килә. Без нинди дин белгечләрен әзерлибез? Кемнәрдән әзерлибез? Ни өчен әзерлибез? Нинди белемле итеп әзерлибез? Аннан соң, кайда алар, ничек эшләрен дәвам итәчәкләр. Менә бу и аннан соң ул дини югары дини, болай мондый дини генә түгел, югары дини белем бирү буенча мин әйтәм, чөнки андый төшенчә шулай ук бар. И аннан соң алар, мәсәлән, әйтик, теоретик нигезләрне ничек итеп менә киләсе нидә үзләренең эшләрендә куллана алырга мөмкиннәр. Чөнки без сезнең белән беләбез, без сезнең белән бик кызыклы чорда яшибез, кызыклы илдә яшибез, да. Без сезнең белән үттек дистәләгән еллар дингә каршы көрәш барган чорны. 70-80 еллап безнең әйтик инде, без яшәгән дәүләт дип әйтик инде, шулай тарихы шулай булды, что без сезнең белән Рәсәй дәүләтендә булдык. Шулай бит? 1552-дән соң, 52 елдан соң безнең үзебезнең дәүләтебез дип әйтик инде, яулап алынды һәм шуннан соң без икенче дәүләт составына кердек. Шуннан башлап безнең динебезгә карата нинди сәясәт булганын сөйләп торасы юк, сез үзегез дә беләсез. Аннан соң башланды икенче сәясәт, большевиклар властька килгәннән соң, гомумән, дингә каршы, динне бетерү турында сәясәт башланды. Менә шул шулай булуга карамастан, без үзебезнең динебезне саклап кала алдык. Ни өчен? Чөнки без үзебезнең белем, дини белем бирү, әйтик инде, йортларын саклап калдык. Азмы-күпме саклап калдык. Менә шуның аркасында безнең дини белгечләребез әзерләү аз-маз булса да, урыслардан, урыс дине, христиан диненнән аермалы буларак, конечно, бездә андый мөмкинлекләр юк, аларныкы күбрәк, мөмкинлекне шулай да саклап кала алдык, ләкин ул гына җитми. Чөнки без аны тирәнтен реформалаштырырга тиешбез. И менә менә моның нәрсәсе, чөнки безнең җәмгыять хәзерге вакытта көтә, менә игътибар иткән булсагыз, бик күп кенә дин белгечләре бүтән диннәрдән әйтәм инде мин. Хәтта мин бүтән дин дигәнгә бик каршы да чыгам, чөнки мин динне аерып карасым килми бер караганда. Чөнки без сезнең белән беләбез бит, Мөхәммәд пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, һәрбер кеше туа кем булып дигән? Мөселман булып дигән. Чөнки мөселман сүзенең тәрҗемәсен без сезнең белән беләбез. Мөселман сүзенең тәрҗемәсе ул Аллаһка Тәгаләгә ышанучы. Аллаһы Тәгаләгә ышанучы булгач, менә әгәр дә ни икән монысын да әйтеп китәргә мөмкин. Менә изге китапларда язган болай дип. Аллаһы Тәгалә каршы чыккан динне кеше исеме белән атауга. Әмма ләкин реаль тормышта динне кеше исеме белән атый башлаганнар. Без беләбез. Иуда, яһүдләрдә иудаизм, Иисус Христос, христианство, Будда, буддизм һәм башкалар. Һәм шуның өчен, әйтик, без сезнең белән беләбез, Аллаһы Тәгалә өченче Нине иңдерә Мөхәммәд пәйгамбәребез аша һәм анда бөтенебезне Аллага ышанучы, ягъни мөселман дип дип атый. Шуның өчен и Мөхәммәд пәйгамбәребез әйткән дә, һәр һәр кеше туа мөселман булып, ә аны мәҗүси, христиан һәм яһүди итеп ясый кем дигән? Ата-анасы. Менә шунлыктан чыгып, минем динне аерасым килми. Чөнки Аллаһы Тәгалә бер ул, шулай бит? Вот шулай булганлыктан, аерасым килми менә бу динне, әмма ләкин менә бүтән диннәргә карап, әйтик инде, шулай да әйтмичә булмый шулай итеп, аларның ничектер исә белем бирүгә, аларны фәнни яктан үстерүгә зур игътибар бирелә. Бигрәк тә христиан динендә мин аны нык күзәтәм. И дин әһелләре бик, бик, әйтик инде, әзерлекле, фундаменталь белемле. Ә минем шундый итәсем килә, шундый белем бирдертәсем килә үзебезнең шәкертләребезгә. Чтоб алар менә шушындый фундаменталь нигезле белем алсыннар иде. Ә аны ясап, чөнки менә тормыш, җәмгыять үсеше бездән шуны таләп итә. И шуның өчен эчке үзгәрешләр югары уку йортларында, югары дини белем бирүче уку йортларында, даже урта белем мәдрәсәләрдә һәм башкаларда менә шушы үзгәрешләр булсын иде. Но аның өчен үзгәртергә кирәк, кабул итәргә кирәк укыту планнары. Менә мин монда инде как профессор буларак әйтәм дигәндәй, ул бик четерекле мәсьәлә. Бик көчле төзергә кирәк уку планнары. Нинди фәннәрне кертергә, нинди фәннәр укытырга. Чөнки бүгенге көнгә кадәр безнең, әйтик, дөньяви белем буенча да, дини белем буенча да белем алучы студентлар арасында информация, белем, компетентность дигән нәрсә бик, әйтик, түбән хәлдә. Менә аны күтәрергә кирәк. Менә аны югары биеклеккә, югары сыйфатка җиткерергә кирәк. Ә аның өчен, әйтик инде, безнең кирәк көчле укытучылар, беренчедән, әлбәттә. Ну, әлбәттә, көчле укучылар да кирәк. Ул зур мәсьәлә, чөнки менә ул дөньяви белем бирүче университетларда да, дини белем бирүче университетларга университетларда да, наверно, андый проблемалар бардыр. Менә шул проблемаларны сезнең белән аралашып та китәсе килә. Ни өчен дип әйтәм, чөнки карап тора, сөйләшә башлагач, шәкертләрдә, студентларда белем тирәнлеге сай. Чөнки мин аны аңлыйм. Ни өчен шулай килеп чыкканын, чөнки безнең тарихыбызда, әле менә әйтеп киттем мин аның турында, безне күпчелек вакытта ниндидер исә мифлар ярдәмендә тәрбияләделәр. Дингә карата көрәш булганда, үзегез беләсез, нинди мифлар барлыкка килгәнен. Шулай бит? Ул вакытта әйтеп килделәр, религия это опиум для народа дип әйтеп килделәр. Вот, әйтик, Патша чоры вакытында, бигрәк тә безнең мәдрәсәләргә карата нинди сәясәт үткәрелгәнен шулай ук беләсез, шуның өчен моның белән шөгыльләнергә безнең чорыбыз да, вакытыбыз да булмады. Менә бер чор барлыкка килә, ул егерменче гасыр башы, да, ниндидер исә яңарыш чоры, чоры. Татар халкы тарихында яңа егерменче гасыр башында, әйтик, унтугызынчы гасыр ахыры, егерменче гасыр башында шундый, әйтик, чор була. Анда безнең меценатларыбыз тарафыннан ачыла югары белем бирүче, ул замана өчен югары белем бирүче мәдрәсәләр, ләкин ул чор озакка сузылмый. Беренче бөтендөнья сугышы башлана, аннан соң революция башлана, ул мәдрәсәләр яшәүдән туктый. Җырак китәсе түгел, монда кырыебызда гына безнең атаклы, данлыклы Ижбубый мәдрәсәсе. Минем бабкам шул мәдрәсәне тәмамлаган. Менә Ижбубый мәдрәсәсе ничә генә ел эшләп ала бары тик. Ә бит нинди укытучылар укыткан, менә шуларның тарихын белән кызыксынганда да, нинди игътибар биргән ул вакытларда да ук менә шушы белем бирүгә. Менә Габдулла һәм Гобәйдулла Бубиевлар кайларда гына белем алмаганнар. Сорбоннада, Париж университетында. Хәзер дә бар атаклы Париж университеты. Шуны бетерә и Парижда калмый, аны калдырырга телиләр Париж университетында. Була анда физик лаборатория. Ул физикны сез беләсездер, ул Паскаль исемендәге лаборатория. Шул Паскаль исемендәге лабораториядә калдырырга тиеш булалар Бубиевны. Әмма ләкин ул аны анда калмый һәм кайта үзенең атасы тарафыннан нигез салынган мәдрәсәгә һәм шунда шәкертләргә белем бирә. Үзегез күреп торасыз, алар бик яхшы беләләр телләрне, француз телен әйбәт укыйлар, фарсы, гарәп телләре турында сүз дә. Но аннан соң менә бер нәрсә, дөньяви белемнәргә зур игътибар бирелгән. Менә мин ни өчен әйтәм, дөньяви белем алмыйча, дини белемне, әйтик, үзләштерү нык кыен. Чөнки дини белем ул бик көчле нәрсә. Чөнки сез үзегез беләсез, изге китап, Коръән китабыбыз, Коръән Кәрим, ул әдәби әсәр түгел. Аның һәрбер җөмләсе, һәрбер сүзе, һәрбер хәрефе информация, код, шифр. Без беләбез, кайбер сүрәләр берничә хәрефнең җыелмасы. Нәрсә аңлатканын без бүген дә белмибез, шулай бит? Нинди информация ята. Һәм әмма ләкин менә аларны ничектер исә үзләштерер өчен, аңлар өчен белергә кирәк бик күп дөньяви фәннәрне. Мин моннан монда монда әйтәсем килә фәлсәфә фәне турында. Бит фәлсәфә фәне бик тыгыз бәйләнгән дин белән. Менә формалашуыннан башлап, философиянең тарихыннан башлап, бүгенге көненә кадәр килсәк, ул дин белән бәйле. Шул ук борынгы грек философиясе, Аристотельләр, Платоннар, Сократлар һәм башкалар, һәм башкалар, алар үзләренең белемен, үзләренең белем алуын һәрвакытта тыгыз бәйләнгән, бәйләгәннәр Аллаһы Тәгаләне. Алар ул вакытта ук, мәсәлән, грекларда, римнарда булган бит мәҗүсилек, менә ул пантеон богов дип атала, әйтәбез, да? Аллаһы, аллалар, аллалар әйтик инде, ние, пирамидасы. И шул пирамида өстендә аларның утырган грекларда Зевс утырган, да, әйтик. Вот. Әмма ләкин менә мондый фәлсәфи фикер йөртүчеләрдә уже ул вакытта ук фикер туа, что Аллаһы Тәгалә бер. Алар әйтеп киләләр. Күп түгел, бер диләр. И аннан соң ул вакытта ук алар фикер йөртә башлыйлар, Сократ әйтә. Без ди Һәрбер ачышны ясыйбыз Аллаһы Тәгалә артыннан, чөнки аны төзүче, Творец, Аллаһы Тәгалә, ди. Ә без бары тик шул Аллаһы Тәгалә ясаганны акрын-акрын ачып киләбез. И һәрбер ачыш саен без Аллаһы Тәгаләгә нишлибез? Якынаябыз. Ул вакытта бу безнең эрага кадәр алтынчы, бишенче гасырлар. Күз алдыгызга китерегез. Әгәр дә менә монда мин бик күп сөйләргә мөмкин. Әгәр дә менә шушы дөньяви, фәлсәфи и, әйтик, табигый белемнәрне дә, физиканы да, математиканы да, шулай ук шәкертләребезгә әйбәтләп, ныклап, тирәнтен өйрәтергә кирәк. Алар аны да белергә тиеш. Менә аларны белгәннән соң, аларны өйрәнгәннән соң, үз, үзеннән үзе аңлый башлыйсың, җиңел генә үзләштерә башлыйсың менә бу дини белемне. Чөнки ул бәйләнгән бик көчле абстракция белән. И фәлсәфә фәне дә, и һәм дә табигый фәннәр дә алар абстракция белән бәйле. Ә абстракциясез, конкрет ни белән, эмпирик метод белән Изге Китапны өйрәнеп булмый, гафу итегез. Ул нык көчле әйбер, әлбәттә. Без аны гомер буена укыячакбыз и гомер буена ачыш ясаячакбыз. Ничә тапкыр укыйбыз, ничә тапкыр шуның тапкыр ачыш ясыйсың. Менә беренче тапкыр укыйсың, бер төрле карыйсың, икенче тапкыр укыйсың, икенче төрле, өченче, дүртенче, бишенче, алтынчы тапкыр. И бит Валерия Порохованы беләсездер инде. Аның белән очрашканда да ул әйтә бит, мин ди үз өстемә алмадым ди Коръәнне тәрҗемә итәргә ди. Ул бит Коръән тәрҗемәсе дип язмый. Ул яза перевод смыслов Корана ди. Чөнки аны тәрҗемә итеп булмый. Ә смыслын тәрҗемә итәргә мөмкин. Смыслын. Но аны аңлау бик авыр. Мәсәлән, кайбер сүрәләрне, кайбер әйтик, аятларны укыганда галимнәр бит бүгенге көндә дә шаккаталар. Нобель премиясе лауреатлары, галимнәре, менә сезгә Амир Сөләйманович укыгандыр инде, ул бит формулалар, ниләр белән нитә дә. Ул бер яктан бик тә дөрес. Сүз дә юк. Без менә шушыны дәлиллибез генә. Ул менә шул Нобель премия Нобель премиясе лауреатлары әйтәләр. Аннан соң ничектер мин менә кайберләре турында укыган бар, бигрәк тә Америкада эшләүче, лабораторияләрдә эшләүчеләр. Ничектер бер галимнең шулай кулына Коръән эләгә, укый. Бу бит ди, минем ачышны ди берничә гасыр алдан язган бит инде ди. Менә беләсезме нәрсә? Шуның өчен минем теләк, әлбәттә, менә бу мәдрәсәдә рәхмәт хәзрәткә, конечно, рәхмәт менә монда эшләүчеләргә, бөтенесенә дә лекцияләргә, дәресләргә, семинар дәресләренә, ниләргә менә көчле дөньяви белем бирә торган укытучыларны чакыру бик тә кулай, конечно, әлбәттә, сүз дә юк. Әле менә мин, әйтик, менә грек чор философиясен әйтеп киттем дә, Сократ әйткән. Ни өчен ул үзенең үлеменнән курыкмаган? Бит Сократны аны хөкем итәләр. Борынгы грек дәүләтендә хөкем итәләр, чөнки ул яшьләрне бозыкландыра дип аңа яла ягалар. И аны ул вакытта грек, грек, борынгы грек дәүләтендә демократия була, анда присяжный заседательләр була, ул присяжный заседательләрнең саны 300 гә җитә, то есть демократик. И 300-е дә Сократка, Сократны үлем җәзасына тартырга ди. Килешә шушы җәза белән. И Сократка качырга мөмкинлек була. Ул качмый аннан. Ул әйтә, юк ди. Чөнки мин үземнең үлем белән ди, якынаям кемгә ди? Аллаһы Тәгаләгә, ә Аллаһы Тәгаләгә якынаям, ул минем якынаям нәрсәкәйгә ди? Хакыйкатькә ди, истинага ди. Чөнки истина там ди, Сократ әйтә. Бит элек-электән үк борынгы ук галимнәр, шушы чор галимнәр, әле мин сезгә тагын бер кызык материал хәзер әйтермен. Ул вакытта ук әйтәләр, һәрбер фәнне өйрәнүнең, әйтик, максаты, результаты булырга тиеш нәрсә? Хакыйкать, дөреслек. Менә сез инде гарәп телен өйрәнәсез, гарәп телендә тамырны табыр өчен, тамырны, сүзнең основасын, нигезен табыр өчен сузык авазларны аласың да, тартык авазларны калдырасың да. Менә мәсәлән, токта юк. Без беләбез, әйтик инде, гарәптә дә, татарда да белем бирү, урок сүзе нәрсә дип атала? Дәрес. ДРС калдырабыз, шулай бит? ДРС. И аннан соң шушы э, тартык авазларга, сүзләргә э, сузык сүз, э, авазлар белән, сүз дип әйтәм, хәрефләр белән вариация ясасаң, нинди сүзләр алып бара? Нинди яңа сүз чыгарырга була? Дөрес дигән сүзне. Шулай бит? Дәрес, дөрес. Дөреслеккә барыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Укырга кирәк. Белем алырга кирәк. Ул үзеннән үзе моны ачып салып булмый. Менә гарәпләрдә элек-электән булган шундый бер притча дип әйтикме инде, афоризм дип әйтикме, ул безгә татарга да кергән. Белем алу энә белән кое казу дигәнбез, да? Ул гарәптән кергән безгә. Ни өчен? Чөнки менә гарәп ни өчен шулай дип әйткән? Чөнки ул белгән, что белем ул неисчерпаемый ресурс. Аны бетмәс, төкәнмәс. Ул бетми беркайчан да. Но аны чокып алу, аны өйрәнү без менә шуның кадәр генә якынаябыз. Дөресеннән дә изге китапта шулай дигән түгелме соң? Без бит акрын-акрын акрын, без беркайчан да Аңа тиңләшә алмаячакбыз. Чөнки ул без бөтенебезнең бөтенесе дигәндәй. Ул бөтен, бөтенлек. Менә шуның өчен дөньяви белем дә бит менә шушыны дәлилләп тора. Әйтергә кирәк, менә тагын бер нәрсә, менә гарәпләр турында әйткәч, тарихта шулай барлык була ки, борынгы грекларның шундый, әйтик инде, шәхесләре була торып, Аристотель дә бит әле, менә монысын да әйтергә онытканмын, Аристотель дә әйткән бит, Платон мне друг, но истина дороже дигән. И аннан соң бит менә бу борынгы грек империясе, то есть дәүләте, империясе түгел, борынгы грек дәүләте, ул яшәүдән туктый. Аның урынына барлыкка килә икенче бер дәүләт. Борынгы Рим дәүләте дип әйтәбез инде, Рим империясе. Рим республикасы, Рим, Рим империясе. Ул шул ук борынгы грек территорияне үз эченә алган. Ләкин римлылардан соң башлана Европа халыкларының тарихы. Әмма европалылар, менә ул кабиләләр, герман кабиләләре дип әйтәбез, алар Сократны, Платонны, Аристотельне белмәгәннәр. Шунысы кызыклы. Гомумән белмәгәннәр. Ни, менә ә ничек европалылар аны беләләр? Тоже бик кызыклы. Чөнки менә шушы әсәрләрне белемгә сусаган гарәпләр, Ислам динен кабул иткән гарәпләр, алар аларның әсәрләрен күчереп язганнар үзләренә. И гарәпләр Европаны яулап алганнан соң, гарәп хәлифәте беләбез, да, җиденче гасырда формалаша башлый, аннан соң Урта гасырларга кадәр Испания, Пиреней ярымутраулар, Атлантика диңгезенә кадәр алар зур территорияләрне, Африканың Себер өлешен, менә бу ниләрне яулап алалар. И шуннан соң алар европалыларга китерәләр шушы фәлсәфи хезмәтләрне. И европалылар беренче тапкыр гарәпләр аша грек философиясе белән таныша ала. Менә ничек итеп гарәпләрдә фәлсәфи белем көчәеп китә. Күрәсезме? Алар да менә шуннан бай дөньяви белем алып, Аристотель, Платон һәм башкаларны әйтик. Ә шушы Аристотельне, Платоннарны, борынгы грек галимнәрен, философларын укыган европалылар тора-бара уже менә шундый бер чор, урта гасыр чорында, алар шушы фәлсәфи белемне, дөньяви фәлсәфи белемне, табигый белемне кулланалар Аллаһы Тәгаләнең барлыгын нигезләүдә. Махсус көчле галимнәр бар, Фома Аквинский. Аннан соң Тертулиан һәм башка галимнәр менә шушы белемнәрен куллана башлыйлар, Аллаһы Тәгалә бер һәм берәү дип, һәм аның барлыгын нигезли башлыйлар, һәм аларның теорияләре барлыкка килә. Менә боларны безнең шәкертләребез бөтенесен белергә тиеш. Әлбәттә, менә болар безнең шәкертләрне укытуның учебный планына керергә тиеш. Әйтик, менә сезгә килеп лекция укыган физика-математика докторлары һәм башкалар, алар сезгә, конечно, формулада дәлилләргә мөмкин. Но бу нәрсәне тагын куәтли? Әлбәттә, что безгә дөньяви белем буенча зур эш эшләргә кирәк, шәкертләргә бу белемне бирү буенча. Әлбәттә, үстерү буенча. Әгәр дә без ул фәннәргә, ул, әйтик инде, белемгә игътибар бирмәсәк, дини белемне алу авыр. Җиңел генә алып булмый. Мин аны, беләсезме, ничек нитә башладым? Чөнки, мәсәлән, изге китапларны укыганда, Чыннан да бит. Мәсәлән, шул ук Румия ничәнче, 37 нче, 34 нче, по-моему, сүрә, мәсәлән, да, Румиядә, анда бит әз генә әйтелә, и Библиядә дә бар ул, ничек итеп, мәсәлән, Содом, Гоморра шәһәрен Аллаһы Тәгалә тарафыннан юкка чыгарыла. Вот. И аннан соң менә шуны шуны укыйсың, и аннан соң укыйсың шул безнең географларның, геологларның эзләнү эшләрен, алар аларның менә шунда үткәргән эзләнүләренең результатларын укыйсың. Анда әйтелгән, Ибраһим, то есть Ибраһим түгел, Җабраил фәрештә кулы белән алып бу ике шәһәрне, соңыннан иңдерә болай итеп, да. И бу ике шәһәр иңгән җир 300 метр аска төшә. И геологлар әйтә, да, 300 метр аска төшә. Фән доказал. И аннан соң менә шушы котлованны безнең Аллаһы Тәгаләбез бер нәрсә үсмәслек итеп шундый су белән тутыра. Хәзер анда беләбез Мертвое море. Бер нәрсә үсми. Бер, бер, бер микроб та даже юк. Менә бит ул фән бу, әйтик, текстны, изге китаптагы текстны дәлилли дигән сүз. Андый ниләр бик күп. Бик күп андый нәрсәләр. Вот. Шуның өчен Менә бу бер нәрсә. Икенчедән, әлбәттә, менә бу эчке үзгәртеп корулар ул безнең дини университетларыбызда булырга тиеш. Әлбәттә, дини белем бирүче мәдрәсәләребездә булырга тиеш. Но икенчедән, әлбәттә, без сезнең белән тыгыз бәйле тышкы мохит белән. Әгәр дә, әлбәттә, тышкы мохит эчке структурага тоже үзенең влияниесен әйтик инде ясый. Ансыз тоже булмый. Менә бу үзгәртеп корулар хәзерге вакытта беләсез нәрсә? Э, даже менә э, бар э, була шундый дөньяви белем биргәндә дә кайбер студентлар очраштыргалый. Әлбәттә инде мондый үзәк үзәк югары уку йортларында андый студентлар күбрәк, алар бик бик тә бик тә каверзный сораулар бирергә яраталар. И аларга җавап бирү бик авыр. Ни өчен дип әйтәм? Чөнки алар ул сорауларны бирәләр кайдан? Тормыштан. Тормыш үзгәрә. И тормыш үзгәрү ул үзе таләп итә эчке мохитның үзгәрүен. Чөнки без Әйтик, һәрвакытта шушылай, шушы килеш сакланып кына үсеш ала алмыйбыз. Бу философиядә бар шундый теория, синергетика дип атала. Әле менә мин бу беренче генә килү булса да дигәндәй болай итеп дискурс менә шундый ни катнашу минем көз көне, кыш көне мин килермен сезгә лекцияләр белән менә как раз шушылар турында синергетика, философия буенча, тарих буенча кайбер мәсьәләләрне сөйләргә килермен, лекцияләр укырга килермен, семинарлар укырга килермен, Алла бирсә, Алла теләсә.